нендейлер шара болады егер. Келесі тапшыруға герой табылды. Исәннәрмесез, Илзам Агзамович? Сіз бізді шақырған едіңіз, келіп жеттік. Әйе, рахим етегіз, біз сізді күттік. Быйыл лицейға 25 ел, иң бірінші шығарылышқа түгел 20 ел узған демек. Мақтанып сөйлерлік ғамәлләре дә, уңышлары да байтак. Бірдәм дәүләт имтиханнары буенча балалар уртачадан югары. Узган ел 2 егет 100 балл туплый. Барлык диярлек егетләр дә соңыннан югары белем ала. Безнең максат шушы уңыш сырын белү. Илзам Агзамович, менә әйтегез әле, бүгенге көндә лицейда ничә менә укучы укый, ничәнче класстан сез аларны кабул итәсез? Нәрсәсе белән аерыла сезнең менә лицей башка уку йортларыннан? Безнең әлеге лицейда 235 бала укый. Biz 7-нче сыйныфтан кабул итәбез инде, 6-нчы классны тәмамлап, имтиханнарны язып, бала шушы бинага укырга керә. Менә шын егетләрне шын иратларына тәрбияли ала дигән фикер белән килешәсезме? Ни өчен күбрәк менә сездә яшь хезмәткәрләр эшли? Нәрсә өчен кирәк ул? Егетләрне егетләр тәрбияләргә тиеш димәк, иратлар? Шулай булса, ул яхшырак, чөнки кичкенә бала ул инде үрнәк күреп үсә, шулай бит инде, һәм үзе дә үзгә шундый булам дип шулай дип тырыша. Һәм чыннан да яшь кеше бит инде ул яшь укытучы булса, ул шул укучыга ул якынрак та. Сезнең аңлавымча, кыңгырау да, шылтырау да икенче төрле әйме. Менә кемнең идеясы булды, ул кайчаннан бирле менә шушы практикага кирелде? Гомумән алганда, кайбер мәктәпләрдә шундый практика күзәтелә. Ягъни совет чорындагы булган баналь, гади кыңгырау тормый. Әбрәнди музыка яңгырый, яки анда классик музыкалар яңгырый. Мәсәлән, шул ук чит илдәге галимнәр, алар моны исбатлаганнар. Чыннан да, әгәр дә бренди классик көйләр яңгырый икән, бу инде баланың кәефе күтәрелә дигән сүз. Менә шулай гади генә нәрсәләргә дә биредәгеләр аерым игътибар бирә. Бар да укучылар өчен диләр. Кызык, дәресләр ничек уза икән биредә? Хәзер без моны үз күзләребез белән күрербез. Исәнмесез? Минем сезнең белән информатика дәресе укыйсым килә. Мине кабул итәсезме? Мен бүген 10 егет арасында информатика дәресе укып караячакмын. Киттек. Мин үземә ачыш ясадым. Хәзер мәктәпләрдә һәрбер укучының үзенең махсус ноутбугы бар икән. Без укыганда мондый шартлар юк иде. Менә шулай замана алга барам. Хәзер миңа да ноутбук бирәләр. Рәхмәт. Мин бер нәрсә дә аңламыйм, хәзер үземнең партадашымнан сорыйм. Без берәр нинди программа ясарга тиеш әйме бүген? Ничек дип атала ул программа? Ну, белмим, ничек әйтәләр, просто. Мин үзем берәр программа ясарга тиеш хәзер. Менә шушы программаны ясар өчен сез ничә ел укыдыгыз? Ничә ел укырга кирәк бу фәнне? Берничә көн. Берничә көн. Хатын-кызлар ничек уйлыйсың, менә кыз кешеләр менә бу программаларны ясый алыр икән? Әйе. Бик зур рәхмәт, әмма информатика тагын бер кат инандым, минеке түгел икән. Татар теле һәм төрек телләрен әйбәтрәк үзләштергән булыр идем. Бүгенгә дәрес тәмам. Яшь егетләр. Исәнмесез? Лицейда заманадан алда баралар, бар да яшьләрчә эшләнгән. Хәтта гади генә мәктәп китапханәсен дә зауык белән менә шулай бизәп ясаганнар. Илзам Агзамович, яшермичә әйтегез әле, укучылар китапханага кирип китап укыймы? Бар андый укучылар, бар менә хәтта беләсез, менә обед вакытында кайбер балалар чиратта басып торып вакытларын уздырмас өчен махсус китаплар алып шуларны укып йөриләр. Беренче лицейда традицион беренче фото. Иң матур кабинетларның берсе химия, һәм без аны хәзер күз салачакбыз.
Гомумән, лицейда информатика, программалаштыру, физика кебек төгәл фәннәргә ныклы басым ясала. Рус теле, туган тел, чит телләргә дә аерым игътибар бирелә. Төрек теле һәм инглизчә мәсәлән. Good morning, Фанил Файсалович. Good morning. Безнең Фанил Файсалович лицей интернат кысаларында бөтен дөнья укучылар кубогын проектын башлап җибәргән. Фанил Файсалович, кыскача гына әйтегез әле, кемнең идеясе иде ул? Нинди максатлар белән оештырдыгыз әлеге проектны? Бу әлбәттә инде күп еллар дәвамында бөтен дөньяда алып барыла торган кубок, ярыш дип әйтергә кирәк. Аларны чакыру әлбәттә минем идея иде. Үткән елны без аны Актаныш гимназиясында үткәрдек. Быел менә бу лицейга күчкәч, монда үткәрергә карар биреп, монда үткәрдек. Кайларга батыгыз? Нинди уңышларыгыз бар инде менә шу кыска гына вакыт ичендә? Ярты ел монда эшләү вакыты эчендә без Индиягә барып кайттык. Анда Montessori School'да проектный олимпиадаларны да катнашып, үзе безнең ике проектны яклап, яхшы гына урыннар алып кайттык. Укучыларның шундый зур уңышларга ирешүләрен гендерлы укуга бәйләп аңлатып була. Мәктәптә яшәп укуның да файдасы бар диләр биредәгеләр. Егетләр белән корпус буйлап киттек. 7 класслар 9 классларга сез дип эндәшәләр. Димәк, абый дип эндәшәбез. 11-10 класслар вожатый була. Ягъни алар 7-8 класслар артыннан карап торалар. Шефлык калалар сыман инде. Бер комнаталар белән тора. Егетләр менә яшерен батырын түгел, менә мен сер итеп кенә әйтегез әле. Мәхәббәт кайчан сезнең? Кайда юкмы әллә ул сезнең? Кызлар белән ничек танышасыз, аралашасыз? Аңа вакыт юк, без укыйбыз. Лицейлар көне-төне китап каршында утырып башларын бәрә-бәрә укыйлар гына дип уйламагыз. Алар гыйлемдә фәндә генә түгел, мәдәнияттә дә беренче. Менә мисал өчен Илхам Шакиров истәлегенә багышланган кичәне алар районда беренчеләрдән булып оештырганнар. Әйтергә кирәк, Илхам Шакировның бакыйлыкка күчүенә әле 40 көндә булмады. Әйдәгез әлеге кичәнең матур мизгелләрен бергәләп карап үтик. Амында шыннан да сәхнәдән ис китмәле моң агыла. Әйдәгез әле бергәләп тыңлыйк. Киттек. Таныш булыгыз, лицей каршында оешкан Зеланд фольклор ансамбле бу. Бүген мине дә музыка серләренә өйрәтте алар. Микрофонымны кайсыгыз тотып тора? Кайсыгыз бүген журналист? Өйрәтелем менә, минем барамада бер тапкырда уйнап караганым юк. Менә иң элек нәрсәдән башларга кирәк? Хәзер мин утырам, син миңа өйрәтерсең. Микрофонны сиңа бирәм. Иң элек палочкалар алырга. Biz 65-нче дәрес булганда мин обязательно уйнарга өйрәнәчәкмен. Илхам Шакиров иҗат кичәсен лицейлар беренчеләрдән булып менә шулай башлап җибәрде. Аны киләчәктә район күләмендә уздыру мөмкинлеге дә булачак диделәр. Әлбәттә, туган тел гимннан башка бер генә чарада узмый. Һәм менә кичә ахырында да шундый матур мизгелләр шаһиты булдык без. Бергәләп туган телне башкардык. Һәр вакытта ярдәмең бермен сине. Истәлеккә фото. Менә шулай итеп, яхшы итеп, укый да, күңелле итеп ялда әйтә беләм лицейлылар. Әгәр дә сезнең дә үзегез хакында сөйлисегез, күрсәтәсегез, эш гамәлләрегезне таныштырасыгыз килсә, безне чакырыгыз, без сезгә киләбез. Әлегә сау булыгыз. Начинаем. Юк дисәң дә, коридорда кызлар күренә. Бер мин генә түгел икән әле, сөйләм. Монда килеп бер китап укырга, бер көнемне багышлап. Китап укырга вакыт юк.